Татар язучысы Адлер Тимергалинның 2015 елда Казанда басылып чыккан 2 томлык сайланма әсәрләреннән «Инкыйразга 100 ел» дип аталган публицистик язмасыннан беренче өзек. Адлер Тимергалин үз язмасына эпиграф итеп Габдулла Тукай, Риза Фәхретдин Дәртмәннең сүзләрен китерә. Риза Фәхретдин сүзләре булай яңгырый. Барабыз, ләкин арбага таккан дегет савыты кабилендән шигурсыз, кастсыз, мәҗбүри сурәттә барабыз. Юк, без мондый сәфәргә риза түгелбез дияргә кодрәтебездән килсә дә, туктап калырга көчебез җитми. Моңа имкан юк, булачак та түгел. Без мөселманнар башкалар белән берлектә сәфәр кылабыз, ләкин хаятка таба түгел, бәлки инкыйразга барабыз. Алдыбыздагы фәлакәтләр бик дәһшәтледер. Риза Фәхретдин язганнардан. 2004 елда Гаяз Исхакыйның 200 елдан соң «Инкыйраз» дип аталган мәшһүр әсәре дөньяга чыгуга бер гасыр тула. Шул рәвешле без инкыйразга, бетүгә, юкка чыгуга таба Исхакый әйткән 2 гасырлык юлның яртысын үткәнбез дә инде. Ярты гасыр элек, атап әйткәндә, 1949 елларда СССРда татар язучысы Гаяз Исхакый исеме дә, аның инкыйразы да тәмам онытылган иде. Онытылган дип, өлкәннәр әлбәттә Исхакыйны да халык дошманнары исемлегенә теркәлгән Галимҗан Ибраһимов белән Кәрим Тинчуринны да хәтерлиләр. Ләкин берәрсе бу исемнәрне ялгышып кына телгә алса, як-якларына карангалап, пышылдап кына сөйләшүгә күчәләр. Һәм алардан әлеге шәхесләр турында ярты сүз дә тартып чыгара алмыйсың. Совет хакимиятләре Гаяз Исхакыйның инкыйразын истән чыгарган халык үзенең бетүгә йөз тотканын сизми дә калыр дип уйлаган күрәсең. Исхакыйны оныттырдылар, 20нче гасыр башларында татар дөньясында иң мәшһүр әдипнең исемен халык күңеленнән сызып ташладылар. Исемдә Рангазар авылы активистлары бәләкәй генә ТБУМның, ягъни тулы булмаган урта мәктәпнең бәпкә үләне үскән ишек алдында 2 баганага лом беркетеп ясалган турник димәсәң хәтере калырлык бер спорт җайланмасы янындагы кара җирдә Ибраһимов белән Тинчуринның һәм тагын әллә кемнәрнең күбесе комган хәрефләре белән бер кадәресе яңалиф белән басылган китапларын өйүп җандырганнар иде. Ай, ничек карыштылар ул китап-журналлар ялмавыз ялкынга. Китап алай тиз генә җанмый икән. Калын томнарның бигрәк тә бирешәсе килми. Алар ачы төче исләр чыгарып, озак-озак пыскып җаталар, тышлыклары җыерылып куып төшкәч кенә ут аларны дүрт почмагыннан кимерә һәм битләрен актара башлый. Менә иң өстәге китап өемнән шуып төште дә, 2 кыйыклы түбә шикелле куыш ясап җиргә утырды. Шул чагында җил чыгып, ачык китап сәхифәләренә дөрләп ут кабынды. Аклы зәңгәрле төтен күзне ачыттыра, тамак төбенә утыра. Инквизиция учагын урап алган авылдашлар дәшми. Бая бер чәкүшкә хәмер хакына китапларны әрдәнәләп өеп маташкан кызмача агай каядыр юкка чыкты, сәяси тамаша оештырырга дип районнан килгән инквизитор вәкиленең дә әйтер сүзе беткән иде ахрысы. Хуш исле папиросын кабызды да җүтәлләштереп читкәрәк китте. Аты тугарылган чим-кара тарантасына барып утырган икән. Мәктәптә җыештыручы булып эшләүче Фатимәттәй бөрчекле яулыгы белән күзен сөрткәли. Ул бит язулы кәгазьне ихтирам итәргә күнеккән. Өлкәннәр таралышкач, без ялан аяклы малай шалай сүнгән учак янына килеп чүгәләдек. Сүнгән гыйлем учагы янына. Мин үземнең уч төбем хәтлерәк бер кәгазь яныгын сакланып кына кулыма алып карадым.
Менә очып китергә торган кара күбәләктәй нәфис кәгазь күмерендә хәрефләрне дә танып була иде әле. Аннары язулы Өрфия үзеннән үземе, әллә инде минем сулышымнанмы таралып ук төште. Менә хәзер, ничәмә җыллар үткәч тә, мин җуынган саен кулымда шул хәрефләрдән җыккан эзне күргәндәй булам. Хәтта бер сүзе аермачык укыла. Кирәк дигән сүз ул. Мин бу каһәр суккан кәлимәне төшемдә дә күргәлим. Чөнки төтеннең үзе кебек томанны тамгалар бала күңелендә уелып калганнар. Һәм аларны бер нинди сабында җуып төшерә алмый инде. Кирәк. Шушындый учакмы? Нигә кирәк? Ни пычагыма? Инде күп җыллар үткәч шуны белдек. Залим Николай патша Россиясында барлыгы 248 исемдәге китап җул ителгән булса, Совет хакимияте җылларында мондый тыелган һәм әйләнештән чыккан китаплар саны 100 меңгә җиткән. Укучым, бу саннарны хәтереңдә калдырырга тырыш. Чын мәгънәсендә библиоцид, китапны үтерү турында сөйли алар. Бөтен Рәсәйне НКВД, КГБ сексотлары пәрәүзе һәм кызыл авызлы сәяси проституткалар калыплаучы партшколлар челтәре баскан. Катыргы репродукторлар көне-төне дахи Сталинга мәдхия җырлый. Аннары сәясәт 180 градуска борылды да куйды. Сез Адлер Тимергалинның «Инкыйразга 100 ел» дип аталган публицистик язмасыннан беренче өзекне тыңладыгыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.